Яңалыклар чыгарылышы үзешен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Техник прогресс һәм икътисадның двигателе булганнарның бәйрәме Шалда машина төзүчеләр көнен билгеләп үттеләр. Уңыш бик яхшы, Татарстанда урып җыю компаниясе дәвам итә. Техник прогресс һәм икътисадның двигателе булганнарның бәйрәме бүген Шалда машина төзүчеләр көнен билгеләп үттеләр. Аны нәкъ менә безнең шәһәрдә уздырулары матур традицияга әйләнде. Чөнки Шалда машина төзелеше башкаласы булып санала. Бу айдан шәһәргә Россиянең төрле шәһәрләреннән иң яхшы белгечләр килде. Аларны Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм шәһәр мэры Наил Мәгъдиев котлады. Бәйрәмгә безнең төшерү төркеме дә барды. Арган залы каршында техника күргәзмәсе үткәрелә. Онда Татарстан Республикасында шул исәптән Шалда җитештерелгән техника тәкъдим ителә. Зәңгәр Армада техникасы да игътибар үзәгендә. Мәсәлән, КамАЗ Мастер легендар командасының К5 буынының иң титулы йөк машиналарының берсе. Онда Дмитрий Сотников экипажы Ефәк Юл һәм Дакар ралли рейдларында җиңү яулады. Он предназначен для ралли-рейдов, специально подготовлен как раз под все типы покрытия. Это может быть камни, песок, ну и все виды, ну и даже раллийные участки, извилистые. Это все, что есть в России, либо в пустынях. То есть мы стараемся делать универсальную машину, и она каждый год улучшается. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән техника белән Татарстан Республикасы рәисе дә танышты. Рөстәм Миңнехановка һәр модель турында җентекләп сөйләделәр. Модель называется «Фермер». Это многоцелевой, в данном случае в исполнении сельскохозяйственном исполнении самолет, который способен обрабатывать поля, вносить удобрения. Также может быть приспособлен под мониторинг зон. Иң мөһиме республика машина төзелеше предприятиеләренең импортны алыштыруга күчүе, ягъни бу чит ил комплектлаучы детальләрне Россия аналогларына алыштыру. Буларның барысында безнең илгә карата кертелгән санкцияләр аркасында мөмкин булды. Очень много деталей, которые мы уже импортозаместили. Сейчас, в данный момент, есть у всех планы и о дальнейшем замене и улучшении всех деталей, но пока что мешает кредитная ставка по воплощению этих идей, но радует то, что у каждого производителя уже готовая конструкторская документация. Татарстан Республикасы рәисе машина төзелеше өлкәсе хезмәткәрләрен котлады. Рөстәм Миңнеханов аларга югары күрсәткечләр өчен рәхмәт белдерде. Агымдагы елның 7 айы йомгаклары буенча җибәрелгән продукция һәм машина төзелеше күләме 1 триллион сумнан артып киткән. 26 мең берәмлек автотранспорт чарасы җитештерелгән. Наша республика по праву является передовым промышленным регионом, хорошо известным как в России, так и за рубежом. В Татарстане действует более 3000 предприятий отрасли, на которых занято свыше 135 тысяч человек. Сегодня в непростых условиях санкционного давления трудовые коллективы предприятий достойно решают поставленные задачи. Моны КамАЗ генераль директоры да Шалда мэры Наил Мәгъдиев та билгеләп үтте. В Республике Татарстан мощнейший машиностроительный кластер. Все мы знаем, что машиностроение было, есть и будет основой экономики любого государства, а тем более такого крупного государства, как Российская Федерация. Каждый день мы выпускаем технику для того, чтобы мы смогли защитить, обеспечить победу наших бойцов ВСУ. Наш труд, он бесценен, и я еще раз хочу сказать, что я горжусь, что я много лет занимаюсь машиностроением, горжусь тем, что мы все причастны к этому труду, и это наше любимое дело. Рәхмәт сүзләреннән һәм котлаулардан тыш машина төзелеше тармагында иң яхшылар бүләкләнде. Шулай ук аларга концерт программасы да тәкъдим ителде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз.
Уңыш бик яхшы Тукай районы аграриялары һәм фермерлары шулай диләр. Иске Йөрәкле авылында урып җыю кампаниясы дәвам итә. Кәбестә бәрәңге чөгендер җыеп алынган инде. Хәзер кишер җыю бара. Яшелчәләре Яршолы һәм Тукай районының сәүдә үзәкләренә, социаль һәм мәгариф учреждениеләренә китерелә. Безнең төшерү төркеме урып җыю кампаниясын карарга чыкты. Кырлардан кишер җыю әнә шулай бара. Читтән караганда процесс шактый тиз, әмма күп көч таләп итә кебек. Аграриялар әйтүенчә, быел уңыш мул булган. Бүгенге күрсәткечләр 30-40%-ка югарырак. Моңа уңай һава торышы да, яхшы карау да ярдәм иткән. И междурядная обработка, и опрыскивание от вредителей, от болезней, и подкормка микроэлементами. Вот. Соблюдение агротехнологий позволяет вырастить такой урожай. Ну, естественно, тут не обойтись без полива, особенно на начальных стадиях, когда растение только еще проклевывается. Миңнехановларда аграриялар һәм фермерлар династиясы Минталип Миңнеханов изләреннән башта аның балалары, анары, оныклары да китә. Ират үзе авыл хуҗалыгы тармагында 60 елдан артык эшли. Шуңа күрә ул уңыш мул, сыйфатлы һәм яхшы булсын өчен барлык нечкәлекләрне белә. Ул кишер утырту сирен ачты. Ырлыкларны шулай иттереп салып барабыз 4 сантиметр арада. Ул, значит, берсенә-берсе площадь питания да бирә, тукландыру эшендә. И икенчесе, значит, монда стандартный продукция килеп чыга. Әгәр дә шуны соблюдать итмәсәң, значит, то үсеп китә, значит, зур аралар булса. Бу тырмалау, культивацияләү, фрезерлау һәм башкалар хәзер кишер җыю бара. Игенчеләр әйтүенчә, урып җыю кампаниясын тизрәк төгәлләү өчен алар хәтта өстәмә кадрларда җәлеп итәләр. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Минталип Миңнехановның продукциясы Чолы ярминкәләренә дә китерелә. Бу хакта аппарат киңәшмәсе барышында башкарма комитет кулланучылар базары бүлеге башлыгы Рәисә Солтанова хәбәр итте. Аның сүзләренчә, ярминкәләргә сыйфатлы продукция кулланучылардан турыдан-туры китерелә. Бу автошәһәрнең өстенлекле мәсьәләләренең берсе. Тулырак халдагы материалда. Чолда ул хуҗалыгы ярминкәләренә ихтыяҗы зур. Бу хакта башкарма комитетының кулланучылар базары бүлеге башлыгы Рәисә Солтанова хәбәр итте. Агымдагы ел башыннан ул 70 тапкыр оештырылган 4 тонна продукция китерелгән. Алар арасында яшелчә, ит, бал, сөт, икмәк эшләнмәләре һәм башка күп төрле продукция бар. По сравнению с прошлым периодом 2024 года реализация сельскохозяйственной продукции на ярмарках увеличилась на 28%. По состоянию на 22 сентября 2025 года реализовано только овощей на сельскохозяйственных ярмарках свыше 1000 тонн. Традицион авыл хуҗалыгы ярминкәләре 13 сентябрьдән үткәрелә башлады. Ул атна саен шимбә көннәрендә оештырыла. Ярминкәләр элеккегечә ипподром, агропромпарк, Южный һәм Төзүче стадионы каршындагы мәйданнарда уза. Анда 7 район аграриялар, фермерлар, җитештерүчеләр һәм сатучылар килә. Поддерживать тех, кто приезжает, помогать, в то же время, безусловно, осуществлять санитарный надзор, ветеринарный надзор, все надзоры, которые должны быть в части организации торговли продуктами питания. Ну и, безусловно, для нас важно, чтобы свежие, экологически чистые продукты. Яңа ел казы тематик ярминкәсен исә 20, 21, 27 һәм 28 декабрь көннәрендә оештыру планлаштырыла. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Популярный блогер, набравший сотни миллионов просмотров, Влад Алмазов приглашает на шоу для всей семьи «Иллюзионист». 5 октября концертный зал Сары Садыковой. Набережные Челны. Билеты в кассе или на сайте bileton.ru. Крутые фокусы ждут вас. 6+.